Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Uzun yoluna kıskaydı Eniyim kilse Üzülerim yazga eylene Eni bir gülse Eniyim kilse Günelimde güller üse Eniyim kilse Günel tüyünüm şişler Eni bir gülse Eniyim kilsem Günelimde güller üsem Eniyim kilsem Günel tüyünüm şişler Eni bir gülsem Eniyim kilsem Büyü bizgen oralar göre Eniyim kilsem Dünyalar yaktırıp gider Eni bir gülsen Eniyim kilsen Günelimde güller üsem Eniyim kilsem Günel tüyünüm şişler Eni bir gülsen Eniyim kilsem Kanatlanıp uçar idim Eniyim kilse Yırak balalıkta kaytar Eni bir gülsen Eni bir gülsen Günelimde güller üsem Eniyim kilsem Günel tüyünüm şişler Eni bir gülsen Eniyim kilsem Günelimde güller üsem Eniyim kilsem Günel tüyünüm şişler Eni bir gülsem Eniyim kilsem Günel tüyünüm şişler Eni bir gülsem Eniyim kilsem Yırak balalıkka koydum Eni bir gülse Eniyim kilse Рахмет достарым, хөрмәтле Альбина ханым, Альбина дускайым, Альбина Азат кызы. Ну булай булганы юк я, булай ялындырып чыккан юк минем. Теге беренче тапкыр чакырганга гына чыкмыйча, яңадан чакырганны көтүп торган күп булды тиңдә басып. Ну ничек булса да бары килеп чыктым бит инде мин, килеп чыктым. Чын күңелдән теге теләмичә чыккан күренмәсен, теләп ничә еллар мин Her vakit kadrim bilen bu dostlukның, bu münasebetlerinin Альбина Имаеваның өз почергі бар. Почерк дегенше аңлайсыз, аның өз нендедір стиль қабатланмас. Шуның белән ул айырылып тора башкалардан. Шуның белән ул Альбина Имаева деген исемгә, зур исемгә лайык. Мин аңа рәхмәт әйтәм балалар өчен, рәхмәт әйтәм дуслык өчен, рәхмәт әйтәм үткәннәр өчен, бүгенге көннәр өчен, бүгенге җырлар өчен һәм рәхмәт әйтергә рөхсәт итегез киләчәктә Алла берсә яңгыраячак җырлар өчен. Алла берсә. Аның өчен исәнлек кирәк, күңел тынычлыгы кирәк.
Һәм һәр вакыт ниндер илһам килеп тору кирәктер. Бигрәк тә көй язучыларга мин һәр вакыт сокланам, композиторларга. Чөнки композиторларга, шагыйрьләргә менә бу иҗат каяндыр Ходай Тәгаләдән килә. Мин бер дә моңа шикләнмим. Һәм шуның кадерен белеп, шушы миссияны үтәргә көч булсын, дәрт булсын, тирә-якта дуслар булсын, һәм әлбәттә аңлаучы тамашачылар булсын. Һәм рәхмәт бүген безне барыбызны да бергә җыйган өчен. Альбина Имаева һәм алдагы җыр. Наиля Яхина, Альбина Имаева, Ак карлар. Күптән көткән Ак карлар. Көтәбез, бәлки шушы җырдан соң ул Ак карлар безнең Уфабызга да, Башкортстаныбызга да килеп җитәр. Бәйрәм белән дуслар, бәйрәм белән. Чорналды юлларга карлар, кавышты тагында күк парлар. Аккарлар салкынлы аккарлар, ялгыз каеннарны кем барлар. Әллә син, киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Әллә син, киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Аккарларны юлда аралап, чабып барат ялларны тарап. Юл читендә кала каеннар, моңаеп барлыларга карап. Әллә син, киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Әллә син, киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Чорналды юлларга аккарлар, яңа җыр килә яңа парлар. Элеп алып өен аларның, баш игән каеннарда җырлар. Әллә син, киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Әллә син, киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Әллә син, киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Әллә син, киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Син киләсеңме әллә яныма? Чорналып аккарлы буранга, син чыгарсың кебек юлыма. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Альбина Имаева. Әллә син, чыгарсыңмы минем юлыма дип җырлаячакмын. Бу инде мөгаен депутатлык вопросларын решать итәләр шул урында. Шулаймы? Әлгәнич.
Әллә син яныма деген соңнан җырны миңа кушылып Гөлнара Хасанова җырлаган икән, беләсез икән. Бик матур итеп. Рәхмәт. Бәйрәмле туганнар, яңа очрашуларга кадәр. Айдар Галимов.